Филармониядағы шығышларымны білмеймін, көзетмедім. Түркімді көрдік сені. Түркімді эшләгәндә сен ничектер кабул ителәйдең, әллә нинди айрым тырпайып тора торган бер кыланчык шикелле. Сольный. Хәзер дә шулай? Юк, мин алай кабул итмим. Ничектер яңадан ачылдың һәм идер әйтмешә яңа сулыш кертең эстрадага. Сольный үзеңне алганда ничектер кылану кабул ителми. Карале, булай да булай икән мондый стиль әйме. Үзем аерым бер стиль булып тоела. Хәтта менә шул стиль булу бик яхшы, пародистларга пародия ясаганда да менә лектор балырга. Пародировать итеп карале сен кыланмышларын. Юк, итә башладылар. Итә башладылар, барай. Гомумән, Илнат, менә бу яңа стильгә килү авыр булдымы? Ничек килдең? Мин әйтә алмыйм, мин яңа стиль, мин ничек бар шулай инде, мин урамда йөргәндә шулай йөрим, өйдә дә шулай йөрим. Аны кемдер кылану дип кабул итә. Минем өчен ул кылану түгел, мин үземнең теге эчке дөньям, мин ул күңел нидер инде, халәте, шуңа күрә Илнат Фархуллинның күңел халәте төркемгә генә сыймыйча аерылмаланып чыкты да. Рәхәтләнә. Мин сәхнәдә үземнән мин артист, менә мин булай эшләргә тиеш, менә булай дөресрәк. Ничек соң ул дөрес? Ничек дөрес яшәргә, ничек ул? Әйтегез менә миңа берәрегез. Ничек дөрес яшәргә, ничек дөрес сәхнәдә тотарга? Мин аның үзеңне дөрес тотмыйсың дигән кеше булмады. Мин аны әйтмим дигән дөрес тотам мин, бәлки мин дөрес тотмыймдыр. Но ничек бар мин тормышта ничек сәхнәдә шулай, ниндидер әйбер ясап, тәк мин булай эшләргә тиеш, кулны булай куярга тиеш дигән, мин бер шаг алга ясарга тиеш түгел бит бу сәхнә. Юк. Иркен. Иркен инде, ну ятып тагын. Кара, сольныйга күчкәч, ниндидер можешь трали, можешь ансыз шик юк. Күңел халәте. Ниндидер терәк кирәк шикелле түгелме кай вакыт менә? Менә җилкәгә эшләп күнеккән бит ничә еллар моңарчы. Юк, моның буенча шулак мин синең белән, эфирдан соң берендәме спорттарга. Син нинди настрой белән килдең? Нәрсәгә көйләнеп килдең син монда? Һаман теге бәхәскә күчәргә тырышасың. Юк, но эфир шундый булырга тиеш бит инде ул. Мин шул, Күңел халәтең белән бүлешерсең. Юк, беренди тректа юк. Мин үзем бар команда, теге кемнәр әйтмешли, артымдан дир абзыйлар даган, ниндидер бай кешеләр дә тормый. Шуңа күрә үзебез кешебез белән, команда белән, музыкантлар белән, биючеләр, концертный директор, администраторлар, алар барсы да бар шушы 2 ел эчендә. Барсы да җыелды, берсен дә сорап, сөйрәп кемнәндер тартып алмадым. Алар барса Илнат, әйдә бергә эшлибез, әйдә шулай. Менә ничектер шулай китте. Илнат Фархуллинның иҗат юлы турында бераз гына соңрак хәзер бүленәбез, дуслар. Бәхәсләшә торсыннар әле Рөстәм белән.